Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк. Туганлык җипләрен барлау, ныгыту, киләчәк буыннарга тапшыруда иң изге гамәл нәсел шәҗәрәңне төзү. Шул уңайдан архив эше буенча Татарстан дәүләт комитеты минем шәҗәрәм бәйгесенә йомгак ясады. Республика бәйгесендә җиңүчеләрне Казанның күп телле адымнар мәктәбендә тәбрикләделәр. 4-нче ел узып килүче бәйгедә Россия һәм чит илләрдә катнашкан. Әмма быелгы эпидемиологик вәзгыять сәбәпле Татарстан белән генә шикләнергә туры килә. Бәйгегә килгән 150 гаилә тарихын өйрәнгән укучы хезмәтенең 40-ы җиңү яулаган. Былтыр безнең 1000-нән артык кеше катнашты төрле регионнардан, Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан, Турциядан, Великобританиядан, СШАдан, Швейцариядан, Финляндиядан җибәргән эшләр булды. Безнең быел яңалык төрле номинацияларны кертү. Буыннар мирасын, нәсел җипләрен өйрәнеп, шәҗәрәне төзү ансат түгел, әмма мавыктыргыч ди катнашучылар. Гаилә тамырларыбызны искә төшергәндә мин бик бәхетле хисләр кичерәм. Чөнки нәселебез шәҗәрәсе 17нче гасырдан башланып, 300дән артык исемне туплап, 12 буыны үз эченә алган. Саба гимназиясеннән Илдан Зарипов укытучысы белән 9 буын тарихын барлаган. Шушы буыннар турында мәгълүматлар туплап, бу 8 буын турында сүз бара. 1861 елдан бирле башлап, шушы буыннарны бергә туплап, матур бер альбом формасына китердек. Татарстан архивы оештырган шәҗәрә конкурсына мин бик теләп катнаштым. Әти-әнием белән әби-бабайларымны барладык. Минем әби-бабайларымның әтиләре сугышта катнашкан. Алар хәтер китабына язылганнар. Нәселләрен тирәнрәк өйрәнгән саен, бүгенге яшьләр әби-бабайлары аларга сокланырлык, игелекле эшләр калдыруына инанган. Алар мисалында үзләре дә үрнәк булырга омтыла. Ләлә Зайнуллина, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.